Бу көннәрдә, ягъни 15 апрельдә Казан Экспо халыкара күргәзмәләр үзәгендә 11-нче республика күләм ифтар узды. Биредә Татарстанның төрле почмакларыннан дин кардәшләребез, мохтаҗлар һәм физик мөмкинлекләре чикле кешеләр, төрле дәрәҗәдәге җитәкчеләр катнашты. Күләмле бу чарадан Мөршидә Җиһан репортажы. Кояш байыганчы әле вакыт бар, шул вакыттан файдалану өчен оештыручылар хәләл сәүдә почмаклары җәелдереп җибәргән. Шушы республика күләмендә үткәрелә торган 11-нче ифтарында катнашабыз. Әлхәмдүлилләh, уразалар тотыла, җиңел тотыла дип әйтик, әлхәмдүлилләh. Халык агыла да агыла, кайсы саладан, кайсы каладан килгән, елда сагынып көтеп алабыз ди Яшел Үзәннән килгән Тәнзилә абыстай. Dünyanın halal ve ahireti harpten iftarga yaşayız. Taravih namazlarını biz birde kaldırmayınca saat 11'de yiye koytabız. Ya da biraz yalıtабыз, saharaşımız devam etamiz. Ramazan mərhəmət, izgilik һәм ураза гыйбадәт айы. Бу ай Аллаһы Тәгаләне олылап, аңа шөкранә итү, ярлыгавын сорап ялвару, игелекле эшләр белән зурлана. Күбрәк кешегә хөрмәт күрсәткән саен савабы да күбрәк була дигән сүз. Быел ифтар Татарстан Диния нәзарәте Акбарс арена стадионы һәм Туган авылым милли туристик комплексы ярдәме белән оештырылды. Бүген инде матур була, күңелле була. Мин уйлыйм, бөтен кешегә ши безнең бүген ифтар. Ифтар мәҗлесе уздыру изге Рамазан айының бер игелеге, ә җәмәгать ифтарында катнашу үзе бер савап. Әлеге ният белән бирегә гаиләләре белән килүчеләр дә күп. Biz авылдан килдек, Нурлаттан, Зеленодольск районы. Мин икенче мәртәбә киләм үзем. Бу елсында менә туганнарымны да алып килдем. Әниемне, биемне, апаларымны, сеңлеләремне. Монда бик күңелле, миңа бик ошый. Аллага шөкер, уразалар бик әйбәт, җиңел уза бу елсы. Республика күләм үткәрелгән ифтарга бер килгән кеше даими йөри башлый. Беренче килүчеләр өчен җәмәгать ифтары аеруча истәлекле. Бу республика күләмендәге ифтарда беренче тапкырмын. Бик шатмын. Бундай искитмәле, изге үзебезнең Рамазан аенда шундый күпме мөселман кардәшләребез җыелган. 11 мең кеше белән бергәләп намазлар укып, бергә авыз ачу шундый изге айда бик зур эш дип саныйм. Һәр мөселман кешесенә шундый бәхет татысын дип әйтәсе килә. Ифтар мәҗлесен Татарстан мөфтиенең беренче урынбасары Илфар Хәсәнов ачты. Барча тамашачыларыбызны изге mübarәк Рамазан шәриф айлары белән котларга телим. Чөнки Рамазан шәриф ае ул бер ай дәвамында булган безнең бәйрәмебез булып тора биргән булса, менә әлхәмдүлилләh бу елда 11-нче, менә бу ел 11-нче мәртәбә шушы республика күләм ифтары уза, Аллага шөкер, әлхәмдүлилләh. Бу ел мөселман дәүләтләренең, мөселман мәмләкәтләренең консуллары катнашачак, посоллары, илчеләре катнашачак, Алла биргән булса, иншалла. Рәисебезне көтәбез, Алла биргән булса, иншалла. Һәм инде иң мөһиме үзебезнең дин кардәшләребез, шушы Татарстаныбызның районнарыннан. Республика күләм ифтарының быел тагын бер үзенчәлеге ул Буа Татар дәүләт театрының сәнгать җитәкчесе Раил Садриев башкаруында Дәрвиш моноспектакле белән башланып китте. Ни өчен икәнен республика мөфтие булай аңлатты. Бу ел бит безнең гореф-гадәтләр елы дип игълан ителде. Шул нисбәттән без программабызны гына үзгәртергә булдык. Бу ел сез үзегез шаһид булдыгыз, моноспектакль күрсәтелде. Авыз ачу мәҗлесенә килүчеләрнең сөенечен Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миңнеханов та бүлеште. Шулай ук төрле илләрнең консуллары, вәкаләтле вәкилләре катнашты. Акшам вакыты кергәч азан әйтелде, намаз укылды, ә аннары ифтар кылу залына күчте. Өстәлләрне күрәсез бик мул. Минем белән бергә менә хәзер шушы бинада 11 меңгә якын мөселман авыз ача. Быел ифтар гадәттәгечә Казан Экспо залында үтте. Бер якта ир кешеләр, икенче якта хатын-кызлар авыз ача. Республика күләм ифтар кунакларын каршы алу, җәмәгать белән намаз укуны оештыру, ризык тарату һәм өстәлләрне җыештыруда ярдәм итү өчен 600 волонтер хезмәт күрсәтте. Һич шиксез изге Рамазан аенда мондый күләмле чараларда очрашуыбыз, аралашуыбыз, бергәләп намаз укып авыз ача алуыбыз зур нигъмәт. Мөршидә Җиһан, Ринат Сәхипгәрәев, Татарстан яңалыклары.